Хәерле көн, дуслар, сезнең белән Татар карашы. Бүген без, дуслар, бер авыр хәбәрләр турында сөйләшеп алыйк. Сез беләсез, хәзерге көндә дөнья күләмендә таш вирус, ягъни без аны ешрак коронавирус дип атаган авырлык эпидемиясе бара. Табиблар җитми, ковид хастаханәләрендә урыннар юк. Халык чынбарлыкта кырылып бара. Бу беркемгә дә хәзер сер түгел инде. Ягъни медицина сферасына хәзер аерым ярдәм итү, дәүләт финансларын күбәйтергә кирәк дигән фикер белән беркем дә бәхәсләшмәс. Ләкин шул ук вакытта Башкортстан хакимиятендәге утырган түрәләр бу гади идеяны әллә аңлап бетми, әллә аңларга теләкләре юк. Мәсәлән, узган атнада безгә шок хәленә китергән яңалык килде. Башкортстандагы Кыйгы, Малаяс, Олы, Ыктамак һәм Белакатай район хастаханәләрен бетереп, Мәсәгут үзәк хастаханәсенә күчерәләр. Димәк, Кыйгы, Мәчетле, Салават, Белакатай районнарында үзәк хастаханәләре калмый. Моңардан соң Мәсәгут үзәк хастаханәсенә баш табибы Валерий Трофимов Башкортстанның сәламәтлек саклау министрлыгы киңәшмәсендә 67 эш урынын кыскарту буенча план кору турында сөйләп бирде. Бу хәбәрләрне ишеткәч, җирле халык әлбәттә каршы чыкты. Петициялар язды һәм үткән ялларда Мәчетле районында 200ләп кеше хәзерге көндәге түрәләр теле белән сөйләсәк, несанкционированный акцияга чыктылар. Монда республика сәламәтлек саклау министры урынбасары Ирина Кононова халык белән сөйләшкән вакытта тынычландырырга маташты. Булган бар нәрсә калачак. Мәсәгутовдан бирегә киләчәкләр һәм монда кабул итү алып баралыр дип әйтте ул. Янәсе табиблар сезнең район үзәгенә килеп хәлләрегезне тикшерерләр диде бу ханым. Без бу сүзләрнең бәясен беләбез инде. Мәсәлән, Башкортстандагы авыл районнарындагы үзәк хастаханәләрендә инде берничә ел элек лабораторияларында бетерделәр. Шуңа күрә хәзер анализларны Уфага җибәрәләр һәм нәтиҗәсен бер атнадан артык көтәләр. Еш кына бу анализларны бутап бетереп, ялган нәтиҗәләрдә килә. Шуңа күрә күпчелек халык хәзер инде зур шәһәргә барып, акчалата шундый гади гына тикшерүләрен дә үткәрә. Ә инде табиблар йөреп эшләсә, кайчан син ул табибка эләгерсең, анысын Алла Тәгалә генә беләчәк. Тамашачылар, ә сезнең район хастаханәләрендә нинди хәлләр? Безгә комментарийлар астында языгыз. Бер-ике көндә үтмәде, сәламәтлек министрлыгының пресс-службасы менә шундый официаль җавап бирде. Массакүләм мәгълүмат чараларында район үзәк хастаханәләрен берләштерү турында берничә мәкалә узды ди ул. Әлеге мәгълүмат чынбарлыкта туры килми. Башкортстан Республикасының сәламәтлек саклау министрлыгы тарафыннан алдагы берләшүләр тәҗрибәсендә, башка регионнарның тәҗрибәсендә исәпкә алып, теге яки бу ведомство оешмаларын берләштерү мәсьәләләре әледән әлегә тикшерелә. Хәзерге вакытта район үзәк хастаханәләрен берләштерү планлаштырылмый. Менә ничек? Өйрәнегез, иптәшләр, ничек үз сүзеңне өстән аска китереп үзгәртеп була. Кичә генә хастаханәләрне кыскарта идек, ышанмаганлыкларга кыягыз да бар. Ә бүген инде кыскартмыйбыз. Яки мәсәлән, 2гә 2-не тапкырласаң бүген бу 4 була, ә иртәгә 5 була. Һәм 2 очракта да без дөресне сөйлибез диләр алар. Сез безне, димәк, дөрес аңламадыгыз. Минем бу очракта бер генә сорау туа. Бу башкорт түрәләре өчен барлыкта халыкны сантыйга саныйлар микән? Менә сәламәтлек министрлыгының карарын укысак, анда конкрет рәвештә язылган. Мәсәгутның үзәк район хастаханәсенең 2001 елның ноябрьгә хәтле яңа уставны раслар өчен тәкъдим итәргә дигән карар чыгарды. Игътибар итегез, карарга, фикер алышырга түгел, ә нәкъ менә расларга. Димәк, бүтән вариантлар монда каралмый, чөнки карар инде кабул ителде. Ради Хабиров 2019 елда бу якларда булганда Мәчетленең район хастаханәсендә 2020 елда төзеп бетерәбез дип сүз биргән иде. Следующий объект – Большеустекинская центральная районная больница. Ее начали строить еще в начале 90-х, но вторую очередь до сих пор не закончили. Вот стекла выбитые. Да. Но обследование делали? Вот так предварительно сделали, сейчас углубленное обследование еще было А сделано. почему стоял так долго? Потому что не было источника финансирования. Или если что? Да. Потребность есть, вы все рассчитали, точно есть, да? Давайте я, который говорил, да. А вот первую очередь больницы давно достроили. Там лечатся пациенты. Фарич, ну что, достроим эту Достроим, больницу? однозначно достроим. Мы в 2020 году ее достроим. 2001 ел ничек анда төзелеп биттеме? Бу хәлләрне ничек атап була һәм нигә мондый буйрык чыкты соң? Бу сорауларга җавап бирер өчен иң башта Башкирияның географиясына карыйк. Кайда соң бу районнар урнашкан?
Кыйгы, Мәшитле, Белакатай, Салават һәм Дуан районнары Башкортстанның төньяк көнчыгыш өлешендә урнашкан. Милли яктан монда 3 милләт яши. Кыйгыда күбрәк татарлар, Мәшитледә татарлар һәм бер өлеше башкортлар, Салаватта башкортлар һәм әзрәк өлеше татарлар. Белакатайда урыслар, башкортлар һәм әзрәк татарлар яши. Нигә соң бу районнардан башладылар дигән сорау туа. Түрәләрнең турыдан-туры җавабы монда юк. Уйлап була инде. Авылда халык саны кәми бара, шуңа күрә бу районнардан башлыйлар дип уйлап була. Ләкин чынбарлыкта карыйк, ничә халык соң яши бу районнарда? Мәсәлән, 2010 елның саннарын чагыштырыйк. 2010 елда Кыйгы районында 17200 кеше яши, Мәшитледә 22900 кеше яши, Белакатайда 18300 кеше яши, ә Салаватта 24100 кеше яши. Бәлки Башкортстанда бу иң әз санлы районнардыр дигән сорау туадыр. Шуңа күрә район хастаханәләрен кәметү бу территориядан башлаганнардыр. Чөнки без беләбез, оптимизация, ягъни кыскарту алып барган вакытта нәрсә дип әйтәләр? Авыл җирендә халык бик әз, кәмеп бара, шуңа күрә ябырга булдык дип түрәләр акланалар. Алдан ук әйтеп куям дуслар, юк, Башкортстан эчендә иң әз санлы районнар ул Көнбатыш Башкортстанда урнашкан башкорт районнары. Бөрьян районында шул ук 2010 елда саннар буенча 16500 кеше яшәгән. Әзилай районында инде гомумән 14900 кеше. Димәк, иң әз санлы Кыйгы районы белән чагыштырганда да монда кешеләр әзрәк яши. Сорау туа. Нигә соң ул очракта менә без әйткән районнарның хастаханәләреннән кыскартуларны башламыйлар? Монда бит ниндидер логика булырга тиеш. Димәк, монда бердән-бер логиканы була ала. Сәяси логика. Хастаханәләрне бетерергә уйлаган районнарда татарлар күбрәк яши. Гәрчә, соңгы халык санын алганда татарларны әлбәттә дә кәмсеттеләр. Ә инде Көнбатыш районнарында саннар буенча күпчелек башкорт халкы яши. Димәк, саннар белән, башкорт түрәләре күрәсең, кем нинди милләт кайда яшәгәнен онытмый. Һәм аерым милләтләргә карата аерым мөнәсәбәтләрне күрсәтергә оялмый. Димәк, бу очракта исегезгә төшерәм, бик яхшы бер термин бар. Апартеид. Менә мәсәлән 2009 елда Ради Хабиров журналистлар белән очрашкан вакытта татарлар өчен нәрсә эшлисез дип сораганнан соң, татарлар өчен аерым бер нәрсә дә эшләмим дип әйтте. Шул ук очрашуда Ради Фарит улы тагын бер кызык чыгыш ясап куйды. Без халык санын алуга әзерлекне алып барабыз. Шул ук вакытта бу шундый ничкә сорау. Мин бит башкорт һәм мине республика җитәкчесе буларак башкорт язмышы борчый. Киләчәге, мәдәнияте, тарихы диде. Монда бүтән артык комментарийлар минемчә кирәкми. Барысы да аңлашылды. Һәм шул ук вакытта 2021 елда 28 гыйнварында Башкортстан дәүләт шурасы корылтайга юлламасын укыган вакытта Ради Хабиров үзенең иштәлек фикерләрен яңадан кабатлап үтте. Мәсәлән, ул Урал арты районнары, бу исегезгә төшерәм башкорт халкы компакт яшәгән территория, үсеш темасын ул яңадан күтәрде. Һәм шунда юл һәм икътисади инфраструктуралар үсешен тыш Хабиров якындагы елларда биредә 25 социаль объект төзергә вәгъдә итте. Алар арасында мәктәпләр, хастаханәләр, ФАПлар һәм спорт объектлары. Ә инде сез аңладыгыз. Бу чыгышта да һәм калганнарда да татарлар яшәгән территорияларындагы комплекслы үсеш программалар булдыру һәм анда яңа объектлар төзү буенча бер сүз дә чыкмады. В прошлом году завершился второй этап программы развития Зауралья. В ее рамках очень многое сделано в экономике и социальной сфере для этих районов. Реализованы десятки инвестиционных проектов. В марте, кстати, откроется завод по выпуску сухих строительных смесей и белого цемента компания «Цемикс». Зауралье получит это значимое в масштабах России производство как мощную точку для промышленного роста. А сейчас мы разрабатываем новую стратегию развития Зауралья, включающую в том числе вопросы укрепления его транспортной и энергетической системы. Планируем построить железную дорогу Сибайсара. Много об этом было разговоров, но мы решили двигаться до результата, которая существенно сократит грузоперевозки до границы с Казахстаном. Введем в Сибай электрическую подстанцию на 500 киловольт. Введем еще более 25 социальных объектов. А это школы, детские сады, больницы,
ФАПы, бассейн в селе Акьяр, ледовую арену в Баймаке, которую уже вот весной начнем строить, и многое-многое другое. Обращаясь к жителям Зауралья, я скажу, ихлас айтам, достар, біз һәр сак һезгә ярдәм итеп торырбыз. Урал арайгы райондары сәскә тасак. Димәк, Хабиров турдан-тура әйтә. Кем аңа приоритетта, кемнең мәнфәгатьләренә ул санга сукмыйча төкереп ята. Минемчә, моңардан башка бүтән комментарийлар монда кирәклеге дә юк. Киресенчә, сез күрәсез, татарлар яшәгән Төньяк Көнчыгыш районнарында киресенчә инфраструктура бетерергә торалар. Һәм бу хәл ул авыр эпидемия вакытында барлыкка килде. Моны инде ничек атап була? Бу чын барлыкта бик геноцидка охшап тора. Мондый сүзгә әйтәсе дә килми, ышанасы да килми. Ләкин минем бу очракта бер генә киңәшем бар. Хөрмәтле милләттәшләр, якташлар, мәчетлеләр, кыйгылар, белакатайлар, салаватлар, бу проблеманы шишүдән үз хастаханәләрне саклау буенча түрәләренең башыннан төшмәгез. Нинди мөмкинчелекләр бар, кулланыгыз. Бу түрәләргә ышанмагыз. Сез беләсез, алар алдарга ярата. Хәзер сайлау вакытыннан шуңа күрә бу бәндәләргә артык тавыш чыгару, халыкның протест акцияларын чыгу кирәкми. Ләкин сайлаулардан соң бу куркыныч планнарны тормышка ашырырга алар мөмкиннәр. Монда инде сезнең кыюлыктан, ихтыярыгыздан тора. Без сезгә кулдан килгәнчә бу проблеманы ачыктан-ачык мәгълүмат чаралары аша күтәрергә тырышырбыз. Менә инде Башкортстанның төньяк көнбатыш районнарында яшәүче татарлар, сез үзегезгә бу вакыйгадан мисал итеп алыгыз. Татарны башкорт дип яздыралар, ләкин чын барлыкта башкорт түрәләренең бу халыкка мөнәсәбәте шунардан соң үзгәрми. Аларга бу татарлар шит инде һәм шит булып калачакта. Сез башкорт түрәләренең сәясәте астында сыгылсагыз, көрәшмәсәгез, сезне дә шундый киләчәк көтәчәк. Чөнки Русиядә электән элек шундый практика тормышка ашырылды. Көрәшкәннәрнең генә мәнфәгатьләрен кайгырталар. Инде тыныч кына утырганнарны изәләр дә юкка чыгаралар.